Бисмилля, алхамдулилля. Салату вассаламу аля расулилля. Ахират дәрисләрен дәвам итәбез. Һәм мин инде сезгә әйткән идем, тырышырмын дип булдыра алсам, кайбер дәресләр авыррак булыр, кайберләре җиңелрәк булыр дип. Ләкин монда җиңел дәрес күренми әле хәзергә. Ахырга барып җитсәк җиңел булыр иншалла. Иншалла бүген сезне инде артык куркытмаска тырышып, үлемне искә алу темасына керебез. Чөнки без инде сезнең белән моңа кадәр үлем турында сөйләштек, шулай бит? Үлем ул бусага дидек, порог урысча әйткәндә, һәм һәрбер кеше ул бусага аша үтә. Тарихта әле үлемнән котылган бер генә бер шәхес тә юк, хәтта беләбез, мәсәлән, пәйгамбәрләрдән шул Гайса алейхиссалам, әлегә аның әҗәле җитмәсә дә, беләбез, ул төшәчәк, үзенең язылган ризыгын алып бетерәчәк, һәм аның да әҗәле җитеп, ул да китәчәк дидек. Шулай бит? Шуңа күрә әҗәлдән котылу юк беркемгә дә. Һәм әлбәттә, әгәр дә үлем һәрбер кешенең насибы икән, тормышындагы насибы, һәм аннан котылып булмый икән, кеше ул үлем турында уйларга тиеш, ул үлем турында фикерләргә тиеш, һәм гомумән галимнәр әйтәләр, үлем ул бик зур остаз диләр. Ягъни укытучы диләр. Чөнки кеше бит инде остазга килеп, мәсәлән, сез киләсез Коръән өйрәнергә, анда фикъ фәннәрен өйрәнәсез, кемдер гарәп тел өйрәнә, шулай бит инде. Вагазлана, насихат ала, менә галимнәр әйтәләр, үлем ул кеше өчен бик зур остаз диләр. Чөнки үлемне күрү, без аны күрәбез көн сайын. Шулай бит? Күрәбез, безнең менә бергә үсеп, бергә туып үскән, авылда уйнап йөргән бер менә, мәсәлән, күрше китеп барган әле. Кем ниндидер апабыз үлде, ниндидер абыебыз үлде, ниндидер туганыбыз үлде, ниндидер күршебез, башкасы телевизордан күрәбез, ниндидер фаҗига булды, ул фаҗигада кемдер үлде, димәк, үлем көн сайын килә. Шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, Вакыйга сүрәсендә нәрсә ди? Берәүләр килә, берәүләр китә, шулай бит инде. Без берәүләрне китерәбез, алар икенчеләрен җибәрәбез ди, һәм ахырның аятында "Ва ма нахну бимасбуқин", һәм бу эштә безне беркем дә уза алмый, ягъни беркем дә бу эшне үзгәртә дә, туктата да алмый. Шуңа күрә адәм баласы үлем белән вагазланырга тиеш. Ул вагазланырга тиеш, һәм Имам Куртуби үзенең китабында китерә, Аллаһы Тәгаләгә бирелгән бер иманлы кешедән ди, сорау бирделәр ди. Безнең өчен иң зур дәрес нәрсә ул дип ди. Дәрес, ягъни гыйбрәт алу өчен иң зур дәрес нәрсә ул дип ди. Ул әйтте ди, үлгәннәрне күрү ди. Ягъни вафат булганнарны күрү, менә бу безнең өчен иң зур дәрес дип әйтте ди. Ни өчен? Чөнки менә синең күрше бүген төннә, иртә белән уянгач сиңа хәбәр килде. Синең күрше йортта берәү вафат булган. Димәк, үлем фәрештәсе, күрше йортка килгән бүген. Шулай бит инде. Бер вакыт Түбән Камада төннә белән китап укып яттым инде, бөтен гаилә йоклый. Безнең ул вакытта балаларга куян бүләк иткәннәр. Теге өйдәге куян бар бит инде, өйдә. Һәм бөтен гаилә йоклый. Һәм ишетәм, ниндидер аяк тавышы, шап-шап, куян былай да тибә бит инде ул каты. Шуннан чыксам, куян үлгән. Үлгән, ярар инде, без теге хатын-кыз түгел, ирләр күп еламыйбыз бит инде, ярар, үлгән. Ләкин бер мизгел аркаларымнан шымырдап, шундый теге бала юннары кабарып, тирләп куйдым. Нәрсәгә теге әйткәнемчә инде, ул катлык рәхим шәфкатьле түгелдер инде, балалар бераз елагандыр инде. Куянны югалтканга түгел, мәйтәм, безнең йортка бүген килеп китте бугай. Үлем фәрештәсе. Теге шул фикер килде. Менә безнең йортка кирип чыкты. Менә ул бит бер кашан да шакымый. Ул бер кашан да рөхсәт сорамый. Шулай бит инде. Ишекне япмыйм әле дип, анынан котылып булмый. Шуңа күрә
Шуңа күрә иң зур вагаз, иң зур насихат ул үлем һәм үлгәннәрне күзәтү. Хәтта фикхта бар шундый фән бит инде, җиназа фәне шулай бит инде, темасы. Һәм анда бар истә калган инде, мин үзем фикхны укытмыйм. Шуңа күрә бөтен нишкәлекләрен хәзер искә төшерә алмаска мөмкинмен. Кайсысы хәерлерәк дигән сорау куялар. Мәйтне алдан алып барумы, озатучылар арттан барамы? Әллә инде озатучылар алдан барып, мәйт арттан барамы дигәч, бар кайбер галимнәр әйтәләр, хәерлерәк мәйтне алдан алып бару, чөнки арттан баручылар аны күреп барырга тиешләр ди. Күреп барырга тиешләр ди. Ни өчен? Чөнки мәйт ул вагаз. Вагаз. Хәтта мәсәлән, менә кем ничек дип аталар ул? Эпитафия. Теге кабер ташларында язулар бар бит. Кем шуның белән кызыксына, менә мин үзем шулай кай вакыт зиратка барсам, щеткаларды алам инде. Каберстанга барсам, щетка белән чиз тартып, фотога телефон белән төшерәм мин аны зурайтып карыйсың шулай, кайбер хәзрәтләргә җибәрәм. Нәрсәләр язылган? Күп кабердә, күп каберлектә бер үк әйбер язылган инде. Исеме, кашан үлде, кашан туганы бик язылмаган. Кашан үлде инде, кашан җирләнде. Ләкин күп кенә каберләрдә бер үк сүзләр. Һәм менә шунда күбесендә килә инде кафа бил маути вагидан дигән сүз. Ягъни кешегә вагаз сөйләүче буларак үлем җитә дигән. Үлем җитә. Ягъни үлем ул бит сөйләми. Шулаймы? Ул кемнедер ала да китә. Һәм менә сиңа шушы сүзсез вагазчы җитә. Теге без хәзрәтләр күп сөйлибез бит инде. Кай вакыт үзебезне дә ишетмибез. Ярый инде әзрәк сөйләгәне безгә туры килсәк, ярар иде, шулай бит. Ләкин үлем ул шундый вагазчы, ул бер нәрсә дә сөйләми, ләкин ул җитә. Гыйбрәт ала белгән кешегә ул җитә. Менә син ишеттең, синең яшьтәшең китеп барган, ләкин әле син һаман китмәдең. Син ишеттең, синнән яшьләр күпме китәләр. Әлхәмдүлилләh, син иртә белән күзең ачтың, йөрәгең тибә, үпкәң сулый, телең Аллаһны зикр итә, шулай бит. Шуңа күрә әле Аллаһ сиңа биргән мөмкинлек, менә шуңа күрә кафа бил маути вагидан дигән күп каберләрнең өстендә тора, кабер ташларының. Вагазчы буларак үлем үзе җитә дигән. Бар анда мәсәлән, бик матур шигырьләр бар. Бик матур шигырьләр бар. Теге хәзер бит инде язалар, без гел хәтеребездә, тегеләй булай. Хәзер инде ничектер башкачарак, хәзерге ташларга. Элек ул ничектер вагаз, насихат яза торган булганнар. Анда бар мәсәлән, бер бик матур шигырь: Я вaqifan би qabri mutafakkiran fi amri bil amsi kuntu mithlak gadan tasiru mithli. Ул гарәпчә шигырь, аның мәгънәсе: Эй кабрым каршында басып торучы, минем хәлем хакында фикер йөртүче. Кичә сезнең кебек булсам, иртәгә минем кебек булырсыз дигән. Ягъни мин кичә сезнең арагыздайым, сезнең кебек йөгереп йөри идем, тоже ашарга кирәк, анда семья мәшәкате, акча, тегесе бусы. Кичә сезнең кебек булсам, иртәгә минем кебек булырсыз дигән. Ягъни минем янга килерсез дигән. Менә андый ниләр бар. Бар мәсәлән, ад-дөнья كبحر غميق الدنيا ساعة اجعلها طاغة الدنيا كبحر غميق أكثر الناس فيها غريق. مثلا دنيا үтәр бер сәгатьтә, үткәр аны итагатьтә дигән. Ягъни дөнья бик тиз китә дигән. Бер сәгать үтә дә китә, ул 70-80 ел ничә генә булса да, артыңа борылып карасаң, берсе дә мин узак яшәдем дип әйтә алмый. Әле яңа гына бәләкәй кичкенә вакытлар истә, менә шуңа күрә үтә дә китә. Һәм дөнья үтәр бер сәгатьтә, үткәр аны итагатьтә, дөнья кабахрин гамиq, ул тирән диңгез кебек, күп кешеләр шушы диңгездә батырлар дигән. Шунда батып калалар бит инде. Менә шуңа күрә ул элеккеге кабер ташларының аның иштәлеге каберстанга баруның максаты белән туры килгән. Ничек? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям беренче тыйды. Каберләр янына баруны тыйды, чөнки шәригатьтә әле зиратка бару дигән әйбер юк иде. Аннарысын Аллаһ Тәгалә рөхсәт итте һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям: Мин сезне тыя идем каберстанга барырга, юк ди, барыгыз каберстанга, чөнки каберстанга бару сезгә үлемне, ахиратны үлемне искә төшерә ди. Хәтта зиярат сүзе бар бит инде, зират. Ул каберстанга зират дип әйтү хәтта бик дөрес тә түгел, чөнки зиярат
Ул хәл белү дигән сүз. Мәсәлән, әгәр дә мин әйтәм икән, авылга кайтып, әниемне зиярат итеп килдем әле дисәм, мине ничек аңлыйлар? Астагфирулла, менің әнисе үлгән икән дип. Әлхәмдүлилләх, әнием исән-сау, исән-сау яшәсен. Ягъни зиярат иттем дигән сүз, хәлен белеп кайттым дигән сүз. Шуңа күрә зиратка бару, аны зират дип кирип киткән инде. Ул каберстан булай, зират ул үзе хәл белү дигән сүз. Шуңа күрә аның максаты да үлемне искә төшерү булган. Үлемне искә төшерү, аның турында берничә сүз өлгерсәк әйтербез иншалла. Һәм шунда баргач, шул кабер ташларында аларга вагазлар булган. Хәтта бер китап, ул инде Ибн Раҗабның китабымы Ахвалул Кубур дигән, анда целый ни бар. Глава китапта гел шушык элекеге борынгы кабер ташларында нәрсәләр язганнар. Шуңа күрә ул бик гыйбрәтле инде. Бик гыйбрәтле тема. Нашыл эпитафия темасы. Ул дагын безгә үлемне искә төшерә. Шуңа күрә иң зур остаз, иң зур вагаз ул инде нәрсә? Үлгәннәрне күрү. Ягъни үлгән кешеләрне күрү. Шуңа күрә хәтта иратны гадәттә капламаганнар. Ират кешене, чөнки хатын кызның аның кәфенлек бит инде ул теге аптягывать итеп тора. Аны бит шурныйсын, кемнең мәйет тергәне бар? Бардыр бит тергәнегез. Бардыр инде. Якыннарыгызны кешегә бирмәгез, үзегез тергез. Мин бер туганымны да кешегә биргәнем юк, ирләрне. Анда җизнәй буламы, энекәш булды, менә әти, бабайлар, мин берсен дә кешегә бирмим. Ничек инде ул бит синең туганың һәм ул синең аңа соңгы бүләгең. Менә син аны сабый баланы тергән кебек, мин инде әлхәмдүлилләх 6 балам булса да хатын төрдертмәде, берсен дә үзе эшләде. Менә бу сабый баланы тергән кебек төрәсең, бабаңны, әтиеңне, туганыңны, инде хатын кыз әбисен, анда сеңлесен, апасын. Менә шуңа күрә ул бик мөһим нәрсә. Бик мөһим нәрсә һәм менә хәтта иратны алып барганда өстен капламау хәерле бөтен кеше күрергә тиеш. Менә без дә шушы рәвештә булачакбыз, без дә шушы хәлдә китәчәкбез. Һәм ни өчен шаригатьтә бар, мәсәлән, саваплы булып тора мәйет юу, мәйтне озату. Әлбәттә, аның инде бер сәбәбе, әлбәттә, бу безнең бердәмлек, бу безнең татулык, авыр вакытта без бер-беребезгә нишлибез? Ярдәмгә киләбез. Бер сәбәбе, икенче сәбәбе дуга кирәк. Шулай бит, никадәр куллар, никадәр дугалар күбрәк булса, иншалла шуның кадәр ихтимал, ышаныч, өмет нәрсәгә? Аллаһның рәхмәте килер дип аңа. Шулай бит. Һәм тагын бер сәбәбе, кеше мәйтне озатырга килгәч, яки аны гысылләгәндә, ул нишлей? Ул үзенә бик зур дәрес ала. Чөнки, мәсәлән, мәйет ул ята, шулай бит, ул кулын да күтәрә алмый. Авызы белән сүзен дә әйтә алмый, син аны юасың. Ул селкенми дә, аны менә булайга борып куясың, булайга борып куясың. Еш кына аннан төрле исләр чыга. Чөнки бер кешедә хуш исләнми инде. Шулай бит. Әле кичә генә ул духилар сөртеп йөри иде. Әле кичә генә ул ислемайлар сөртеп йөри иде. Бүген инде ул аны йөртә алмый. Шулай бит. Менә шуңа күрә ул бик зур гыйбрәт. Һәм син кай вакыт күз алдыңа китерәсең, кара бер көнне бит мин дә шушылай ятачакмын дип. Һәм кашан билгеле түгел. Ул бик каты нишли күңелне, хәтта еш кына галимнәргә килгәч кешеләр, мәсәлән, әйтә торганнар, күңелем катты, нишләргә менә шушы дөнья куып, бәгърем катты дигәч, әйтә торган булганнар, бар яки зиратка, яки инде менә бар мәйет юырга. Бар ди. Мәсәлән, хәтта гарәп илләрендә бар бит инде мәйтханәләр, җиназаханәләр. Анда мәйетләрне идә түгел алып килеп шунда юалар. Ул бер центр инде зур, анда бер юлы бер 10-15 мәетне юырга була. Ул конвейер кебек. Кай вакыт, мәсәлән, кеше иртән намазга килә бит җәмәгатькә, яшь егет. Ул анда керә дә әйтә, бармы миңа ди берничә мәет ди. Акчага түгел, савап алырга. Һәм нишләргә? Үзенә иртәнге дәресне алып кайтып китәйин. Чөнки син шуны уйлаганнан соң анда инде әлхәмдүлилләх күңелләрең нишлей? Күңелләрең шундый ничек әйтергә, йомшарып, күңел сынып кайтасың. Чөнки кай вакыт кеше ярыла, сына, кемнедер рәнҗетә, кемнедер кимсетә, эштиен малны күбрәк алыр өчен. Шулай бит. Ул анда күрә дә әйтә, карале, нәрсә өчен мин яртылам ди. Нигә мин кешеләр рәнҗетәм ди. Менә бит мин дә шушылай ятачакмын ди. Менә барыбер аны бит төрәсең, аның кулына бер нәрсә дә кыстырмыйсың. Акчаларын да кыстырмыйсың. Ана мин инде теге мактанып әйтәсем килми, ничә йөз мәетне тергәнмендер, берсенә дә кыстырмадык. Кай вакыт әбиләр тыгалар җавапнамәләрен, мин аларны да тыкмыйм. Шпаргалка.
Бу дөньяда кертмибез студентларга шпаргалка, тегендә нәрсәдер тыкмакчы була. Аның файдасы юк. Төрәбез. Аппак чүпрәк белән. Бер нәрсә акчада кыстырмыйбыз иченә. Подсказкалар да юк. Кеше китә бер нәрсәсез. Бөтенләй бер кала. Кай вакыт киләсең, шундый зур йорт, шундый бай квартира, шундый бай кеше булган. Шул ук чүпрәк барыбер. 1000 сум торамы? Костюм. 1000 торамы, 1200 тора инде кәфенлек. Шул ак чүпрәк инде Ивановодан кайткан. Шул барыбер. Теге английский костюмнары да юк, ниләре да юк. Шулай бит инде. Төрәбез, бер нәрсә тыкмыйбыз иченә. Теге шуңа күрә бер ни булган бит. Бер кеше гомер буе эшләгән, тырышкан, семьясын тарткан, улларын үстергән, кызларын үстергән. Шунда үлер алдыннан бу малайларын чакырган да әйтә икән. Балаларым да менә гомер буе тырыштым, гомер буе чаптым. Инде китер вакытым җитте ди икән. Бүтән нәрсә сезгә калсын ди икән. Менә йортым, анда байлыгым, бүтәнәй бер сезгә кала. Мин бер нәрсәне дә алып китмим, ләкин минем бер үтенечем бар ди. Нинди диләр инде, әти үлгәндә бит ул кадерле була, шулай бит. Кай вакыт, исән вакытта кадерләмәсәк тә. Нәрсә ди? Үтибез бурычыңны ди. Ягъни васиятыңны ди. Менә ди мин исән вакытта менә шушы бер йөк-башны кигән идем ди, иске носки. Менә шуңа гына тимәгез инде, шуны гына салдырмагыз инде ди икән. Шуннан соң ярар үлеп киткән бу. Инде нишләргә? Юырга кирәк бит. Носки белән юып булмый бит инде. Уйлаганнар да, шаригатькә каршы килгәч бит инде булмый. Әтинең носкины салдырганнар. Носкиның ишеннән хат чыккан. Шунда әйткән инде, улларым ди, менә гомер буе тырыштым, мал җыйдым сезнең өчен, ләкин менә бу дөньядан китәм ди. Сез ди миңа шушы җыйган байлыкларымны, өемне, башкасын түгел ди. Тишек өйек башымны да бирмисез ди. Аны да салдырып алдыгыз ди. Менә кеше ничек китә? Буш китә. Шулай бит инде. Буш китә. Шуңа күрә хикмәт нәрсәдә? Менә бу әйберләр турында уйланырга кирәк. Кеше бит акыл нигә биргән кеше? Менә күп кеше уйлый, исламда теге фанатиклар ниләр бар инде. Бар, Аллаһ хидаят бирсен, Аллаһ шифа бирсен. Дөресен әйткәндә, кайбер кешенең исламга кадәр башы эшләмәсә, исламда да эшләми. Теге пәйгамбәр әйткән бит, җаһилияттә иң хәерле булганнарыгыз исламга килгәчтә иң хәерлеләрегез булды ди. Шуңа күрә кемгә Аллаһ тауфик бирмәсә, ул инде түбәтәй киеп кенә тауфиклы итеп булмый. Аллаһ хидаят бирсен бөтенебезгә. Ләкин исламда бер җирдә дә әйтелмәгән, акылыңны сүндер, фикереңне сүндер дип. Мәсәлән, әгәр дә бер кеше аягын, кулын бәйләп йөри икән, мәсәлән, өйдә утыра икән, аягы сәламәт, аягын бәйләп куйган да әйтә хатынына, мин эшли алмыйм ди, мин бер нәрсә эшли алмыйм, давай син тарт мине ди. Теге инвалид кебек инде, диме? Хатын әйтә инде, син нәрсә ахмакмы ди, синең бит аягың сәламәт ди, кулың сәламәт, нигә бәйлисең аны, яки күзен бәйләп утыра. Шуның кебек аяк кул гына түгел бит, зиһен бит ул мөһимрәк. Кешенең акылы, зиһене күпкә мөһимрәк аягына, кулына карый. Ләкин күп кеше фикерли белми. Менә шушы әйберләрне күрү ул безне сындырырга тиеш. Ул безнең тәкәбберлекне мин сындырырга дигән юкка чыгарырга дигән сүз түгел. Мен әйтәсем килә, күпме тәкәбберлек кешеләр арасында, күпме мәкерлек. Шулай бит инде. Нәрсә өчен? Шушы дөнья өчен. Шушы дөнья өчен йыртылып, күпме мәкерлек белән кеше малын ала, күпме кеше алды, әллә нинди, ана бит инде мавродилар килеп чыкты, ниләр. Бөтенесе нәрсә өчен? Күпме пенсионерларны алдылар, күпме талыйлар. Бөтенесе нәрсә өчен? Кемдер шуң алдана бит. Аңа әйтәсең, алданма бекәй, нишисең? Юк әле, барып карыйм әле. Теге һавадан нидер төшер дип уйлый инде ул хәзер, име? Төшмәй, бер нәрсә дә төшмәй. Шуңа күрә нәрсә? Менә бөтенесе дөнья, бу әйберләрне күргәч, кеше уйланырга тиеш барыбер. Тукталы дип әйтергә тиеш. Тукталы дип әйтергә тиеш ул. Болай булмый бит дип, мин бит менә шушы хәлгә төшәчәкмен дип. Шуңа күрә ислам да бик күп урын алып тора, менә барыбер күп игътибар бирелә, шушы әҗәлне искә алу. Шушы әҗәлне искә алу. Һәм Имам Ал-Куртуби әйткән, бил дигән, үлем дигән кешегә килә торган иң зур хәсрәт ул дигән. Кеше тормышына килә торган иң зур хәсрәт ул дигән. Һәм үлем дигән, ул шундый савыт дигән. Ул савытның ишен эшу ди, шул кадәр авыр ди. Һәм аның ишемлеге шул кадәр ачы дигән. Шул кадәр ачы дигән. Һәм җирәнгеч дигән. Чөнки үлем тәме беркемгә дә ул рәхәт тәм түгел.
Бигрәк тә бар бу шундый кешеләр, мәсәлән, үз теләкләре белән дөньядан китәләр. Мәсәлән, күп кеше ул китә нәрсәгә, яки ул ничек яшәргә белми, яки инде ул уйлый, мондагы проблемалардан китермен дип. Ләкин ул күз алдына да китер алмый. Нинди проблемаларга килә ул? Ул үз өстенә нинди проблема ала, тегендә аны нәрсәләр көтәчәк анда, шуның өчен ул аны күз алдына да китер алмый. Шуңа күрә Алла сакласын, кешенең тормышында нинди генә авырлык булса да, Алла сакласын, бу бик куркыныч хәл. Чөнки анда зуррак нәрсә. Һәм кешенең табигатын ди җимерә торган иң зур нәрсә ул үлем ди. Ул аның тынычлыгын алып китә ди. Ул аңа хәсрәт китерә ди, ягъни семьяга хәсрәт килә. Мәсәлән, исән сау яшәделәр, мәсәлән, әти яки әни үлеп китте, яки бердән-бер балалары үлеп китте, мәсәлән. Була бит инде шундый хәл. Шуңа күрә ул ди кешегә шушы авырлык китерә ди. Ул кешенең нигезен сындыра ди. Һәм бу кешенең дөньядан китә торган көне ди, ул чыннан да аның иң куркыныч көне булып тора ди. Шуңа күрә ул инде әлбәттә җиңел нәрсә түгел. Шулай бит инде. Әмма шулай да ул безгә бик зур тәрбия бирә. Шуңа күрә без аны уйларга тиешбез. Һәм Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 28-нче аятында әйтә: "Кайфа такфуруну биллаһи ва кунтум амвата фа ахьякум" ди. Ничек сез ди Аллаһ Тәгаләгә иман китермисез ди. Сез бит мәйет идегез ди. Ягъни кайчандыр без бөтенләй булмадык. Кайчандыр без аналарыбызның карыннарында бер ит кисәге, кан куйысы, ит кисәге буларак пайда булдык. Шулай бит инде. Ладно, биологическое тело дип әйтик инде, башка төрле әйткәндә, ләкин безнең җаныбыз юк иде. Шулай бит. Шуңа күрә сез мәйет идегез ди. Фа ахьякум, һәм без сезне терелттек ди. Аллаһ Тәгалә җан җибәрде. Фәрештә аша. Җан кирип, ул тире затка әйләнде. Ул дөньяга килде. Фа ахьякум ди. Без сезне терелттек ди. Сумма юмитукум, сумма юхйикум, сумма илейхи турҗагун. Әмма соңрак ди, яңадан Аллаһ сезне үтерә ди. Ягъни кеше терелеп дөньяга килде, әмма Аллаһ билгеләгән вакыт көн килеп җиткәч, яңадан нишли? Аллаһ җаныгызны ала ди. Сумма илейхи, сумма юхйикум. Ягъни киттек алга таба. Соңыннан ул сезне яңадан ди үтерә, аннарысын яңадан терелтә ди. Һәм сез аның каршына кайтып басачаксыз ди. Шуңа күрә кеше мәйет булып килде. Аллаһ Тәгалә җан үрдереп фәрештәгә аны терелтте. Аннарысын үлем фәрештәсе килеп, махсус специальный үлем фәрештәсе килеп, җанны яңадан алды. Шулай бит. Аннарысын кыямәт сәгате җитеп, беләбез әле иншалла аның турында исән сау булсак, монда бер 300 генә бит калды инде аңа. Ул темага аннарысын нәрсә? Җир өстендә бөтен нәрсә җимерелгәннән соң яңгыр ява дип килә хәдистә. Ул яңгырдан соң ничек менә табигатьтә шүлдә яңгыр ява бит. Һәм бөтен нәрсә терелеп кире чыга, шуның кебек кешеләр каберләреннән үсеп чыгырлар ди. Ягъни Аллаһ каршына кыямәт мәхшәр мәйданына киләчәкләр инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Соңыннан ул сезне яңадан терелтә һәм аңа сез кайтачаксыз ди. Бакара сүрәсе 28-нче аят. Шуңа күрә кешенең бу дөньяга тууы ул Аллаһның бер мугъҗизасы булган кебек, Аллаһның бер көче куәте булган кебек, кешенең бу дөньядан китүе дә ул Аллаһның зур бер кудрәтен күрсәтә. Хәтта менә китапның авторы шундый мисал китерә, әйтәләр ди, шул китапларда килә ди, шундый бер кисса ди, ничек бер бәдәви ул инде шүлдә яшәүче гарәп. Шулай бит. Ул ди бер вакыт диясенә утырып сәфәр кылганда, диясе абынып егылды һәм үлде ди. Шуннан соң бәдәви аның кырына килде дә диясенә сорау бирде ди. Нәрсә булды синең белән ди? Нигә соң син тормыйсың ди? Нәрсә булды сиңа? Нигә күтәрелмисең ди? Аягың, кулың урынында ди, ягъни аякларың урынында, башың урынында, бүтән әгъзаң синең үз урынында ди. Бер нинди яраң юк ди. Кылыч белән дә кадамаганнар. Шулай бит инде. Карыйсың, менә кайбер кешеләр дә бит исән кеше кебек яталар. Кайбер кешеләр менә килеп керәсең, ул йоклап киткән кебек. Теге төртсәң уянып китер кебек. Менә әйтерсең дә бүтән әйбер урынында. Шулай бит инде.
Йөрәге дә, бавыры да, бүйірі дә, бөтен нәрсәсе бар. Қолы да, аяғы да, көзе дә. Шуңа күрә будай та диясеннән сорый. Бөтен әгъзаң үз урынында ди. Бер кимчелеге юк, бөтенесе сәламәт ди. Нәрсә булды соң синең белән ди? Нәрсә булды соң синең белән ди? Моңа кадәр сине нәрсә селкетте соң ди? Нәрсә сине хәрәкәтләндерде ди? Нәрсә сиңа ди? Торырга, ятканнан соң торырга көч бирде ди. Һәм кинәт нәрсә сине үтерде ди? Нәрсә сине үтерде ди? Һәм хәрәкәтләнергә, ягъни хәрәкәтеңнән туктатты ди. Шуңа күрә ул бер караганда гади сораулар кебек. Шулай бит инде. Әмма ләкин чыннан да шулай. Көн сайын торды, уянды, бүген уянмады. Бер кайда китмәде бит инде, бер агъзасы да. Шулаймы? Бавыры да, бүйірі дә, үпкәсе дә, йөрәге дә, аягы да, қолы да төнне беркем урлап алып китмәде, бөтенләй бер урынында. Нәрсә? Нишләптер уянмады. Шуңа күрә бу Аллаһның бер әмере. Әлбәттә без беләбез, моның турында сөйләштек, җан керә, җан чыга дидек, шулай бит инде. Әмма ләкин бу нәрсәләр безне уйланырга мәҗбүр итәргә тиеш. Мәҗбүр итәргә тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу сахих хадистә килә, моны Али радиллаһу анху безгә риваят итә. Ягъни Пәйгамбәрбездән моны ишеткән Гали ибн Абу Талиб, Абу Талибның улы Гали. Шулай бит? Кияүе була инде, Фатиманың ире. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди, миңа Җабраил килде дип ди. Җабраил фәрештә килде ди, һәм әйтте ди, эй Мухаммад, яшә күпме телисең? Әмма син барыбер үләсең дип әйтте ди. Ягъни күпме телисең, яша, әмма син барыбер үләсең ди. Ярат кемне телисең ди? Әмма син аның белән аерыласың ди. Ягъни кеше кемне ярата? Әти-әнисен ярата. Ләкин ничек кенә яратса да, бер көнне әти-әнисен дә кабергә илтеп сала. Шулай бит инде. Хатын ирен ярата, ире хатынын ярата. Әмма бер көнне алар барыбер нәрсә? Барыбер алар белән бер-берсе белән аерылышачаклар. Кеше баласын ярата, баласы дустын ярата. Шуңа күрә Җабраил нәрсә диде? Кемне телисең, шуны сөй, әмма син аның белән барыбер аерылышачаксың ди. Нәрсә телисең, шуны кыл ди. Ягъни делай что хочешь. Нәрсә телисең, шуны кыл, әмма җәзасын барыбер күрәчәксең ди. Җәзасын барыбер күрәчәксең ди. Ягъни, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә кешегә ирек бирде. Шулаймы? Ирек, свобода, ихтияр бирде. Мәсәлән, безнең айырмабыз фәрештәләрдән нәрсәдә? Фәрештәләрнең ихтияры юк, право выборы юк. Фәрештәгә Аллаһ Тәгалә менә моны эшләде, ул шуны эшли. Башкасын ул эшләми. Безгә Аллаһ ихтияр бирде. Без теләсәбез эшлибез, теләмәсәк эшләмибез. Без теләсәк тыелабыз. Мәсәлән, гынахтан теләмәсәк тыелмыйбыз. Ләкин Аллаһ безгә акыл бирде, зиһен бирде, моны уйларга, фикерләргә иман бирде, йөрәк бирде, туктарга мөмкинлек бирде. Шулай бит. Ләкин кеше эшли ала, ни тели шуны. Әмма ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Җабраил нәрсә диде? Ни теләсәң шуны эшлә, ләкин җәзасын күрәчәксең ди. Ягъни ул гамәлеңне кыямәттә барыбер чыратасың ди. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә Җабраил алып килде хәбәр. Шулай бит. Кемне генә яратсаң да, аерылсаң, Хадишәсен яратты, 25 елдан соң нәрсә? Аллаһ хузурына затты. Барыбер аерылырга туры килде. Шулай бит. Гайшәсен яратты, ләкин Гайша Пәйгамбәребезне югалтты барыбер. Аллаһ Тәгалә алды. Шулай бит. Сахабалар ничек яраттылар? Күпме сахабаларын үзе җирләде, күпме сахабалар аны югалттылар. Шулай бит инде. Шуңа күрә ничек кенә бер-берсен яратсалар да, Рукайясын да яратты, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Умму Гөлсемне дә яратты. Шулай бит инде. Әмма ләкин барысын да үзе җирләде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең ул әмре аны берничектән котылып булмый. Шулай ук Гали ибн Абу Талиб. Гали ибн Абу Талиб Пәйгамбәребезнең кияүе була бит инде, шулай бит. Ул безнең 4нче хәлифә. Абу Бәкр, Гомәр, Госман һәм Гали булды. Шулай бит. Али ибн Абу Талиб әйткән: "Бу дөнья китә, ахирәт безгә якыная" дигән. Чөнки менә бер көн үтте, димәк без нишләдек? Ахирәткә бер көнгә якынайдык. Шулай бит инде. Бу дөнья китә, мәңгелек дөнья безгә якыная ди. Һәр дөньяның үз балалары бар ди. Һәр дөньяның үз балалары бар ди. Сез
ахирет балалары булыгыз, дөнья балалары булмагыз ди. Насихат кыла, дөнья балалары булмагыз ди. Ягъни дөньяда дөнья өчен яшәмәгез ди. Чөнки дөнья ул того не стоит. Ахирет өчен яшәгез ди. Ягъни дөньяның бетәр кыйммәтләре белән түгел, ахиретнең мәңгелек кыйммәтләре белән яшәгез ди. Ягъни изгелек кылу өчен, ниндидер теге дөньяда тизрәк, пока исән әйдә ашап калыйм, пока исән әйдә эшләп калыйм, гынахымны кылып калыйм, күңелемне ачып калыйм дип кенә кеше ала яшәргә тиеш түгел. Шуңа күрә һәр берсенең үз балалары бар ди. Дөнья балалары булмагыз ди. Ахирет балалары булыгыз ди. Һәм нәрсә ди? Дөрестлектә бүген сезнең бар гамәл, ләкин юк хисап ди. Иртәгә булыр хисап, әмма гамәл булмас ди. Бу нәрсә дигән сүз? Бүген безнең мөмкинлек бар гамәл кылырга. Ләкин бер кемне дә безне хисапка тартмый. Шулаймы? Юк бит әле, үлчәүгә салмый. Димәк, әле эшләргә була, төзәтергә була. Шулай бит, нәрсәнедер дөресләргә була. Шуңа күрә бүген гамәл бар ди. Әмма хисап юк. Әмма иртәгә тегендә киткәч, анда гамәл юк. Шулаймы? Әмма хисап бар. Хисап башлангач, ревизия килгәч, син аңлаячаксың бүтән җитмәгән әйберләрен. Кая намаз җитмәде, кая уразаң камил булмады, кая синең гынахка кирдең. Бүген бүтәнесен эшләп була, төзәтеп тә була, тәүбә дә итәргә була. Әмма хисап юк. Иртәгә бар хисап, ләкин гамәл булмаячак ди. Бу Бухари риваятында килә. Бухари риваятында килә. Менә шуңа күрә бу дагын бер искә алырга, ягъни дөнья балалары булмагыз, ахиретнең балалары булыгыз ди. Шулай ук Имам Ал-Куртуби әйтә. Имам Ал-Куртуби әйтә. Нәрсә ди? Дөньяга алданучы ди. Үлемең һәм аның газабы турында уйланды. Ягъни уйларга фикер. Һәм үлем ул вагъда ди. Ул вагъда үтәләчәк ди. Ягъни сезгә инде ул обещать ителгән, Аллаһ Тәгаләне вагъда иткән, ул үтәләчәк ди. Үлем ул казый ди. Казый, судья. Ул казыйдан гадил казый юк ди. Әйтәләр бит, үлем бүтәнесен тигезли ди. Шулаймы? Шуңа күрә син самолетта очып йөрсәң дә, җәяү йөрсәң дә, нинди генә дәрәҗә, нинди генә мал, мөлкәт яки фәкыйрьлектә булсаң да, бүтәнесен үлем тигезли, бүтәнесе җир куенына керә. Шулай бит инде кайта. Шуңа күрә үлем ул казый ди. Ул казыйдан да гадил казый булмас ди. Һәм үлемнән дә кешеләрнең күңеленә курку кертергән, тагын да курку ныграк кертергән башка нәрсә юк ди. Күзләрне яшьләндерердәй, кешеләрне айыра торган ди. Һәм дөнья ләззәтләрен үзеп, кешеләрнең хыялларын җимерә торган бүтән нәрсә юк ди. Шуңа күрә ул инде елата да, ул инде ләззәтләрне дә бетерә, хыялларны да үзә. Шуңа күрә үлем ул инде шулай кешегә насихат булып тора. Һәм алга таба әйтә Имам Ал-Куртуби, адәм баласы ди. Шушы әҗәлең җитәр көнең турында уйланасыңмы син ди. Һәм син дә бит дөньядан күчереләчәксең ди. Ягъни кайда? Шунда үзеңнең ахиретеңә күчереләчәксең ди. Һәм иркен дөньядан син тар кабергә кересең ди. Иркен дөньядан тар кабергә кересең, ләкин беләбез, кабердә ике төрле булырга мөмкин. Шулай бит инде. Һәм синең яраткан дустың да, синең юлдашың да, синең якын туганың да барысы да сиңа артын куярлар ди. Ягъни артын куярлар дигән сүз җирләделәр, борылып китеп бардылар. Шулай бит инде. Яраткан хатының да киреп ятмады. Бик каты җыласа да. Шулай бит инде. Ата-анасы да киреп ята алмый баласы янында, чөнки аның башка балаларын аякка бастырасы бар. Шулай бит инде. Менә берничек тә булмый. Шуңа күрә нәрсә? Бүтәнесе артларын куеп сиңа китерләр ди. Барыбер үзең каласың. Шулай бит инде. Сине ди йомшак ятагыңнан күтәрерләр ди. Һәм шушы куркыныч дөньяга алып китерләр ди. Йомшак юрганнарыңнан һәм мендәрләреңнән соң синең үстеңә туфрак һәм балчык белән каплап куярлар ди. Каплап куярлар ди. Һәм нәрсә ди? Гомере буе байлык җыючы ди. Һәм бина артыннан бина кыручы ди. Ягъни кемдер бит инде менә бер үй салды. Әлбәттә, монда теге сүз бармый.
исалмагыз, анда алга таба бармагыз. Юк, ләкин кешенең бөтен тормышы ул булырга тиеш түгел. Тормыш максаты ул булырга тиеш түгел. Күп кешенең аның гыйбадат кылырга да мөмкинлеге юк, аның Аллаһка шөкер дә әйтми, чөнки вакыты юк. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә, әй гомере буе байлык җыючы һәм тырышып биналар коручы ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, шушы җыйган байлыгыңнан бер кәфәнеңнән башка сиңа бер нәрсә дә эләкмәячәк ди. Ягъни, менә шул инде ыек баш турында әйттек бит. Кәфен бетте. Шушы җыйган байлыгыңнан сиңа ди бер кәфеннән башка нәрсә эләкмәс ди. Бөтенесе китә ди. Бөтенесе юкка чыга, тәнең синең нәрсә? Сөякләр булып кала, һәм син Раббың хузурына кайтачаксың ди. Шуңа күрә инде бөтенесе кала. Шулай бит. Каясың синең җыйган байлыгың ди. Сине ул шушы куркыныч көнеңдә коткардымы ди. Ягъни Аллаһның газабыннан ди. Юк ди. Чөнки син ди җыйган байлыгыңны сине, ягъни үзеңнән соң килгән кешеләргә калдырдың ди. Ягъни бөтен нәрсәне ди. Үзең ди җыйган гөнаһларың белән Раббың каршына кайттың ди. Ул бит инде менә хәтта хадистә килә бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, яттабиул мәйта салас ди. Ягъни кеше үлгәч, аны соңгы юлга 3 нәрсә озата ди. Икесе кире кайта ди, берсе үзе белән кала ди. Нәрсә озата? Аның байлыгы. Все-таки байларны байларча күмәләр инде. Шулай бит инде. Байларча озаталар инде. Әнә бит күрәбез телевизордан зур олигархларның юлларына розалар чәчәләр, милли нәрсәләрдә гвоздика машында. Чәчәкләр чәчәләр, төрле кыйммәтле ниләр ясыйлар бит инде. Шулай бит. Менә әлбәттә байларны бай үлгән күренә. Бай үлгәч муллалар да күбрәк килә инде. Шуңа күрә ул күренә. Байлыгы зата, моның белән килешмичә булмый. Гаиләсе зата ди. Гаилә зата инде, ничек затмасын? Шулай бит, кемнеңдер әтисе, кемнеңдер әнисе, кемнеңдер бабасы, әбисе, туганы, баласы, шулай бит, зата, берничек тә булмый. Һәм гамәле зата ди. Ягъни гомер буе кылган нәрсәсе, эшләре зата ди. Гамәле, яки гынахы, яки гыйбадаты, әҗр саваплы эшләре. Икесе кире кайта ди, берсе кала ди. Кайсылары кайта? Байлык кире кайтамы? Кайта. Ничек кайтмасын инде? Кирап кайталар бөтен әйберне. Иедә кала, бөтенесе кала, шулай бит. Һәм гаиләсе кайта кире. Кирип ятып булмый. Ул дөрес түгел. Шуңа күрә кайта, бөтенесе кайта. Гамәле нәрсә? Гамәле кала. Ләкин карагыз, нәрсәдә аяныш менә монда. Һәм нәрсәдә монда үкенеш. Менә бу хадистән чыгып. Күп кеше гамәл кылмый. Намаз укымый. Ураза тотмый, садака бирмей, изге гамәлләр кылмый, ни өчен? Менә шушы 2 әйбер өчен. Шулаймы, юкмы? Менә шушы 2 әйбер өчен аны ташлап кайта торган каберендә. Ул шуның сәбәпле гамәл кылмый. Син әйтәсең, укыйм да намаз. Әйтә, юк, минем балаларымны аякка бастырасым бар ди. Как будто намаз укысаң, ашка үләсең. Намаз укып берсең дә үлгәне юк әле. Шулай бит? Юк, минем ди вакытым юк ди. Мәчеткә йөрергә. Минем ди балаларымны, ягъни гаиләмне яхшы итеп яшәтәсем бар ди. Минем әле байлыгымны, бизнесымны алып барасым бар ди. Кибетемне тотасым бар ди. Минем тегендә килешү төзисем, монда очрашу, монда совещание. Килеп чыга нәрсә? Аны 3 нәрсә зата, ләкин ул гамәлен кылмый, шушы 2 әйбер өчен. 2 нәрсә өчен. Ләкин икесе дә ташлап китә. Кала нәрсә? Гамәл кала. Бит шушы гамәлен кыла алмады. Күпме гынах эшләде, нәрсә сәбәпле? Шушы 2 нәрсә өчен. Шуңа күрә монда да кеше уйларга, фикерләргә тиеш. Хәтта Осман ибн Гаффан микән? Осман ибн Гаффан бер вакыт танышының бер каберенә килә. Һәм кабер хуҗасына эндәшә. Аны күрәсең, дусты булгандыр инде. Әй кабер әһле ди. Син үлгәндә хатының калган иде ди. Елап, борчылып, ул кияүгә чыкты ди. Булды. Аны хайыры башка, синеке түгел ул Ул кияүгә чыкты ди. Синең үлгәндә байлыгың калган иде ди. Аны бүлештеләр ди.
Әнә шешисең инде. Шулай бит. Бүлештеләр ди. Ярый, сугышып бетмәгән булсалар ярый. Син өлгәндә йортың калган иде ди, анда башка хуҗалар яши ди. Берсе дә бит инде гомер буе бу минем әтинең йорты дип яшәми, минем йорт дип яши. Шулай бит, баласы булса да хәтта. Шуңа күрә хатының калган иде, кияүгә чыкты, байлыгың калган иде, бүлештеләр, өең калган иде, анда башка хуҗа ди. Бу минем сиңа булган яңалыкларым ди, хәбәрләрем ди. Ә синең миңа берәр хәбәрең бармы ди? Әлбәттә, кабер әһле эндәшә аламы? Эндәшә алмый. Шунда Госман борыла. Кешеләргә карады, кешеләргә таба һәм әйтә: "Әгәр дә бу кабернең хуҗасы сөйли алса, ул әйтер иде ди. Миңа бу йортымда, байлыгым да, гаиләм дә, башкасы да кирәкми. Миңа бу йортымда дөньялыкта җиңел караган, игътибар бирмәгән, кылмый калган гамәлләрем кирәк ди." Шуңа күрә ул тормыш инде ул шулай. Нишлисең, күп вакытта менә күп кеше бит инде гомер буе байлык җыя. Байлык җыйганда кай вакыт аппетит шул кадәр ачыла. Шулай бит? Нәфис шул кадәр кытыра, ул айырмый башлый. Ак белән караны айырмый башлый. Аңа әйтәсең, бу ярамый. Ул әйтә, юк ди, мин туктай алмыйм ди. Ул барыбер ала. Әйтәсең, син кеше рәнҗетәсең. Ярамый. Син урлыйсың. Син рибага керәсең. Син алдыйсың. Юк, аның туктыйсы килми. Ни өчен? Чөнки аппетит ачылган, күзе тоңган, аның аласы килә. Ярар, алды да, үлем фәрештәсе килеп аны алып китте. Хәзер ситуация нинди? Ул калдырган байлык белән башкалар куллана, бу бишара тегендә шуның газабын күрә. Чөнки берәүне алдады, берәүне рәнҗетте, берәүне кимсетте. Ул нишли? Ягъни җыйган гомер буе эшләгәндер, мин бит бер сүз әйтмим. Миш башында яткан булса, ул аны җыя алмас иде. Ул тырыш булган. Ләкин нишләгән? Нәфис кулына әйләнеп, ул Аллаһ куйган чикләрне бозган. Бозган һәм килеп чыган нәрсә? Гомер буе эшләп тапкан малын башкалар куллана. Ярый әле ул бит бәрәкәтсез мал сугыштырып бетерә. Балалар сугышып бетә. Шулай бит мирасны бүлә алмыйча. Монда бөтен газабын ул күрә. Әлбәттә, күп мәгънә газап күрергә кирәк. Шуңа күрә дөнья ул инде шундый әйбер ул. Дөнья ул шундый әйбер. Һәм шуңа күрә бу нәрсәләрне әлбәттә кеше уйларга, фикерләргә тиеш. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ләззәтләрне үзүче әҗәлегезне ешарак искә алыгыз диде. Чөнки ул кешене туктата. Бик күп гынахлардан туктарга ул безгә ярдәм итә. Әйтәм бит, кай вакыт менә зиратка барасың. Бигрәк тә өлкән кешеләр. Бигрәк тә өлкән яшьләр алай гыйбрәт ала алмый. Чөнки кеше алагайган саен күбрәк уйлана башлый, һәм ул карый, аның классташы. Карале ул бит, менә китте бит. Карый бысы, авылны яки шәһәрне дер селкетеп торган җегет. Күп макчасы бар иде, күп малы бар иде. Бер хатын кыз артыннан калмый чаба иде. Будамда ята. Бер нәрсә эшли алмады. Кара, монсының бөтенләй каберен килеп карамыйлар да. Менә бу әйберләр кешене нишли? Бик күп әйберне, бик күп кыйммәтләрне, ягъни тормыштагы күп кенә нәрсәләрне үзгәртергә, үзеңә үзгәрергә бирә. Шуңа күрә теге әйткәнемчә инде дәреснең башында әйткән идем, ахырында шуның белән бетерәм. Ул авыр булса да тема, ул кешегә бик файдалы. Менә кай вакыт даруны да шу авыр бит. Шулаймы? Нишлисең, табиб әйткән шәбез бит инде. Шуңа күрә бу да дару. Безнең йөрәкләрне аларны җибетергә кирәк. Анда каткан ул йөрәкләр. Мин сезнең дип әйтмим, безнең дип әйтәм. Шулай бит. Ул бик ката, дөнья куып, дөнья малы белән ката. Шуңа күрә аны әлбәттә безгә җибетү өстендә, тәрбияләү өстендә күп эшләргә кирәк. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля астагфирука ва атубу илейк. Иншалла киләсе дәрес жан турында булыр. Бер дәрес мәндә икеме гомумән жан нәрсә ул, ничек ул хәрәкәтләнә, кая ул? Баштамы, йөрәктәме, аяктамы? Кай вакыт җаным аягыма төште диләр, шулаймы?